Ул болытлар хәзер юктыр инде. Юктыр нәкъ мин карап ятканы. Бала чакның хыяллары төсле зәңгәр күктән болыт акканын бармы синең карап ятканың? Ә минем бар. Olmaz bir romantik indisi. Карагыз әле, дөрестән дә элек кешеләр шушылай торып капка каршында сөйләшеп утырганнар дип әйтәләр. Дип әйтәләр ди. Мин күрдем ул вакытларны. Мин бит синнән 10 яшькә зуррак. Олайсам sizge тигез катлап теләп булмый икән инде. Шуннан да без картайгачтан ниндирәк булырбыз микән ул? Нормаль булырбыз. Әнә Генабый Флюр ападан 10 яшькә зуррак. Бер дигән яшәп ала. Күзлегем кая минем? Күзлегем кая минем? Кая минем күзлегем? Гена. Күзлегем кайда минем? Менә. Монда икән бит күзлегем. Мин сиңа машина табып куярга кушкан идем. Фотосессияга таптыңмы? Әйе. Төшләремне гел яхшыга юраучы. Мин бәхетле гади сүздән шул гына, андый сүзләр әйтә ала ул гына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына. Сүздән күңелемне аңлый ул, Йөрәгемә һичбер яра салмый ул. Әйтерсең лә без кавышкан күптәннән, без бәхетле, бәхет безне көткәннән. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарымда ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Шундый булып калгына. Яннарында ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый булып калгына. Яннарында ул булганда ялгына, үзгәрмичә шундый